إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Аллаһы Тәгаләгә мең шөкрләребез, хәмд вә сәналарыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иңелек үземне, аннарысын сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһының әмрен үтәмей, аның харамыннан тыелмый, бу дөньяда беркем дә бәхетле булмас. Һәм ахиратта беркем дә Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә кирип, җәһәннәмнән кытылмас. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Раббыбыз Аллаһ Адәм баласының яшәешен, гомерен ризык белән, мал, мөлкәт белән бәйләде. Ашамый, эчмей беркем дә яши алмый. Мал, мөлкәтсез беркем дә үзенең тормышын төзи алмый. Үз өстендәге вазифаларын мал, мөлкәттән башка үти алмый. Аллаһ кешенең шушы ашыйсы ризыгын, малын, байлыгын дөрес, хәләл булган, гадел булган юл белән генә эзләргә боерды. Бакара сүрәсенең 172-нче аятында Раббыбыз Аллаһ әйтте: "Я айюхаллазина аману", әй иман китергән бәндәләр, "Кулу мин таййибати ма разакнакум." Без сезгә ризык кылган, яхшы булган ризыкларны алыгыз диде. Хәләл булганнарны алыгыз диде. "Вашкуру лилләх", шөкр итегез Аллаһка, "ин кунтум ияһу тагбудун", әгәр аңа гыйбадәт кылучылар җөмләсеннән булсагыз диде. Имам Муслим үзенең сахих җыентыгында китерә, Абу Хурайра радиллаһу анху тапшырган хадисне. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Әй кешеләр, Аллаһы Тәгалә яхшы һәм яхшылыктан башканы кабул итми. Аллаһ пәйгамбәрләргә нәрсәне кушкан булса, иман ияләренә дә шуларны әмер итте һәм әйтте: Әй илчеләр, хәләл ризыклардан гына ашагыз һәм изге гамәл генә кылыгыз. Дөреслектә мин сез кылган гамәлләрне белүчемен." Мөэминнәр сүрәсе 51-нче аят. Шуннан соң сөекле пәйгамбәребез икенче бер аятны укыды: "Әй иман китергән бәндәләр, без сезгә насип кылган хәләл ризыклардан ашагыз." Бакара сүрәсе 172-нче аят. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям шушы ике аятны, хәләл ризык, хәләл мөлкәткә чакырган ике аятны укыганнан соң бер мисал китерде. Ул мисал сәфәрдә тоткарланган бер кеше, бер ир кеше иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ул озын сәфәргә чыккан ди. Сәфәр мәшәкате белән шәше, башы тузган, киемнәре тузанланган. Чөнки элгәре заманда хәзерге кебек комфортный транспортлар ниләр юк, кеше ат белән, дия белән, ишәк белән юл тәпи-тәпи җәяүле хәлдә шул буйлап. Чөнки юллар юк, хәзерге мөмкинлекләре юк. Әлбәттә ул аның шәчле башлары туза. Әлбәттә ул анда ара, әлбәттә тузанлана. Һәм шушы кеше ди
Кулларын көккә сузган ди. Һәм кабатлый ди: "Я Рабби, Я Раббым" дип кабатлый ди. Ләкин шул ук вакытта ди, бу кешенең ашаганы харам ди. Эчкәне харам ди. Кигән киеме харам ди. Ул харам белән сугарылган ди. Пропитан харамым ди. Ничек инде аның дуасы кабул булсын ди. Имам Муслим җыентыгында килә. Субханаллах, газиз кардәшләрем, сөйкле пәйгамбәребез мисал итеп китергән шушы юлчы, карагыз, дуаның кабул булуының ничә изге сәбәбен алган. Моның дуа кабул була торган ничә сәбәбе бар. Озын сәфәр диде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям тик томалган әйтмәде бит аларны. Санап китте. Озын сәфәр. 3 кешенең дуасы кире кайтарылмый диде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Шуның берсе мусафирның дуасы, юлчының дуасы кабул була. Шәше башы тузган, киеме тузанланган, ягъни ул тәкәбберләнеп утырмый, ул җыерылган, ул түбәнчел хәлдә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям яңгыр сырарга чыккач, дуа кылганда шапанын салып сул ягын кия иде, наизнанку. Чөнки сул ягы ул кадар матур түгел, ягъни түбәнчелеген күрсәтте. Илгәре заманнарда Аллаһыга дуа кылып чыкканда киндер, менә хәзер арыш капчыгы дип әйтәләр, капчык була иде, чүпрәк киндер. Менә шул капчык кебек, мишкавина кебек чүпрәкләргә чорналып чыга торган булганнар үзләренең хәерчелеген, түбәнчелеген күрсәтергә Аллаһ каршында. Шуңа күрә ул сәбәбендә алган, кулларында күтәргән. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Кулын күтәреп сораган кешенең кулларын Аллаһ оялыр" диде, буш калдырырга. Оялыр буш калдырырга, ул кулларны тутырачак диде. Кулында күтәргән. Һәм 4нче сәбәп бер туктамый: "Я Рабб, Я Рабби" дип әйтә. Аллаһның бөек исемен кабатлый. Ата исемле сахаба радиллаһу анһу әйтә: "Әгәр дә бер кеше ди дуасында 3 мәртәбә Я Раббым дип әйтсә ди, жәлләмәгез сүзегезне, кардәшләрем. Сырагыз: Я Раббым, Я Раббым, Я Раббым дип әйтегез. 3 тапкыр кабатласа ди, Аллаһ ул бәндәсенә карамый калмас ди. Ул бәндәсенә карамый калмас ди. Карагыз, нинди бөек сәбәпләр шушы юлчының дуасы кабул булуга. Ләкин шушы бүтән зур сәбәпләрне җимерде. Юкка чыгарды. Нәрсә? Аның ашаганы харам. Аның эчкәне харам. Аның киеме харам. Аллаһының бу бәндәсенә булган җавабы да харам, җәмәгать. Кырсагыңа харам тутырып, тәнеңне харам белән төреп, ничек синең кылган дуаң күкләргә ирешсен. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез ничек аның дуасы кабул булсын диде. Шулай ук Раббыбыз Аллаһ шушы дөньяны, шушы дөньяның ризыкларын, мал-мөлкәтләрен иңдерәм, бирәм иман ияләре өчен диде. Бүтән мөлкәт иман ияләренеке диде. Ләкин Аллаһ үзенең хикмәте белән бу дөньяда иман ияләренә дип биргән ризыкны да бүлә, һәм имансызларга да үз өлешләрен бирә. Ләкин җәмәгать, мөмин шушы дөнья ризыгын алганда да зур хезмәтләр кыла. Ару талулар аша таба. Һәм әлхәмдүлилләh, мөмин хәләл юл белән ризыгын эзләгәнен өчен күпме әҗр савап ала. Сөйкле пәйгамбәрбез әйтте: "Мөмин үзенең садакасын 4 изге юлга тотала" диде. Аллаһ юлында, кылларны азат итүдә, фәкыйр мискиннәргә ярдәм итүдә һәм үз гаиләсенә диде. Шушы 4сенең дә иң саваплысы үз гаиләсенә киткәне диде. Шуңа күрә кешенең хәләл хезмәте, иртә белән ирнең эшкә чыгып китүе, төрле сәфәрләрдә йөрүе, төрле мәшәкатьләр күрүе, кәсеп кылуы, арып, талып, өйгә кайтуы, бөтенесе хәләл юлда, хәләл ризык эзләүдә әҗр савап бирә, иншааллах. Һәм җәмәгать, тапканының Аллаһ аңа бәрәкәтен дә бирә. Имансызга ул да күпме хезмәт кыла. Ул да иртә белән торып эшкә бара. Ул да ара, аның да саулыгы какшый. Ләкин җәмәгать аңа бер савап та булмый.
Чөнки иманы юк. Юк аңа бер савап. Ирешкән байлыгының бәрәкәте дә юк. Әле өстәвенә ризыгын харам юлдан тапканы өчен ахирәттә ул үз өстенә күпме газап, күпме хәсрәт ала. Мөмин дөньяның бетәр ризыгын имансызлар белән бүлешсә, ахирәт ризыгы мөминнәргә генә була. Ахирәтнең мәңгелек ризыклары, ахирәтнең мәңгелек мал-мөлкәтләре мөминнәргә генә була. Чөнки җәһәннәм утында имансызларга һичбер нигъмәт тә бирелми. Әл-А'раф сүрәсе 32-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Кул ман харрама зинаталлаһи аллати ахраҗа ли'ибадиһи." Әйтте, чөнки кайбер мөселманнарның киң ризыкта булуларын күреп, яхшы киенүләрен күреп, кафирләр мөселманнарны шелтәли башладылар. Карале, сез үзегез мөселман, үзегез матур киенәсез, матур ашыйсыз, атларда йөрисез. Аллаһ Тәгалә җавап бирә аларга ди. Аллаһның бәндәләре өчен чыгарып биргән зиннәтләрен, шушы матур тормышны кем харам кылды ди? Аллаһ бит харам кылмады. Ват-таййибати минар-ризq. Аллаһның халал ризыкларын кем харам кылды ди? Кул хия лиллазина аману фил хаяти дунья. Әйтте, ул бит ризыклар бу дөньяда мөминнәр өчен бирелде ди. Ләкин мөминнәр аны сезнең белән дә бүлешә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Халисатан яумал кыяма." Ләкин кыямәттә ди, бүтән ризык, бүтән нигъмәт аларга гына булачак ди. Бу дөньяда сезгә дә өлеш тия ди. Ләкин кыямәттә ди мөминнәргә генә булачак ди. Кәзалика нуфассилул аяти лиқауми я'ламун. Менә шулай итеп, аңлый белүче, гыйлемле халыкларга Аллаһ үз аятларын аңлата ди. Әйе җәмәгать, мал, ризык гадәттә кешеләр арасында алына һәм бирелә. Ризыкны алдык, без аны бирдек. Шуңа күрә кыямәт көнендә ризык шушы ике тарафтан тикшереләчәк, хисап кылыначак. Ничек син аны алдың һәм кая, ни өчен син аны бирдең? Абдулла ибн Мас'уд тапшырган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кыямәт көнендә Раббысы каршында 5 нәрсә хакында соралмыйча бәндәнең аягы урыныннан да күчмәс диде. Күчмәс, 5 сорауга җавап биргәнче диде. Беренчесе гомере хакында ди. Ул аны нәрсәгә сарыф итте ди. Гомер, Аллаһ кемгәдер 60, 70, 80, 100 кемгәдер 1000 ел бирде. Шушы гомерен, көннәрен һәм төннәрен нәрсәгә сарыф итте. Икенчесе яшьлеге хакында ди. Яшьлеген, ягъни көчле вакытын, сәламәт вакытын, хәтере яхшы вакытын нәрсәгә тотты? Азгынлык куып йөрдеме? Зина кылып, бузыклык эшләп йөрдеме? Әллә гыйлем алдымы? Аллаһ юлында хезмәт иттеме? Күп кенә яшьләр уйлыйлар, менә хәзер дөнья куып калыйм да, әзрәк олыгайгач, өйләрнең сала бетергәч, гаиләләрне, балаларны урнаштырып бетергәч, дәгъват кылырмын ди. Юк. Юк җәмәгать, анда инде дәгъват кылырга хәлен калмаячак. Шуңа күрә яшьлек турында Аллаһ кыямәттә аерым сораячак. Малы хакында диде өченчесе. Кайдан ул малны алды һәм нәрсәгә тотты? Каян алдың? Хәләлдәнме? Һәм нәрсәгә тоттың? Хәләлгәме? Алга таба гыйлеме хакында диде. Ничек аны үз тормышында кулланды ди. Чөнки кешенең аят ишетүе, хадис ишетүе, китап укуы, гыйлем алуы хәерле. Әмма гыйлемнең гамәле булмаса, ул аның тормышында чагылмаса, ул гыйлем аңа бәхет китерә, урында хәсрәт китерә. Бу Имам Тирмизиның сахих риваятындагы хадис булды. Шуңа күрә җәмәгать, кешеләр ризык, мал, мөлкәт, акча, байлык мәсьәләсендә 4 халәттә булырга мөмкиннәр. 4. Беренчесе харамнан алды, карап тормады. Харамга тотты. Күпме кешеләр шушыңа туры килә. Икенчесе харамнан алды, хәләлгә тотты. Мәсәлән, кеше алдады, башкасын эшләде, алып кайтты үз гаиләсенә, хәләл хатынына, үз баласына, ләкин харамнан алды, хәләлгә тотты.
Üçüncüsü halelden aldı. Zavodda эшли, сәүдә итә, алып кайтты, ләкин барып пивнушкага барып сырасын içti, тәмәкесен алды, башкасына бирде, халалдан алды, харамга тотты üçüncüsü. Dördüncüsü халалдан алды, халалга сарыф итте. Һәм менә dördüncü кеше генә Аллаһ кыямәттә аны коткарачак һәм мал-мөлкәте аңа кыямәттә шатлык китерәчәк. Һәм җәмәгать зур сорау билгесе туа. Ни өчен кеше харамга керә? Ни өчен кеше Аллаһ куйган кануннарны боза? Әлбәттә, иман зәгыйфлеге, тақвалык булмау, гафиллек, монда бик күп сәбәпләр. Дөньяны сөю, ләкин җәмәгать бик зур сәбәп, нәрсә без дөньяны күбрәк алмакчы булабыз. Без уйлыйбыз, харамга керсәм, мин күбрәк прибыль алырмын, күбрәк тизрәк байырмын дип уйлый. Шулай бит, шуңа күрә кеше кредитын ала, рибасына керә, кешене алдый. Әби, бәрәңгесе тизрәк сатылсын дип, вагын аска куеп, иреләрен өстенә куя, алай тизрәк алалар бит инде. Шулай бит. Бузылганын тизрәк яшерә, машина сатучы төне буе счетчига әйләндерә. Шулай итеп кеше теге бу харамга керә. Ни өчен? Тизрәк, күбрәк дөньяны алмакчы була. Җәмәгать, без мөселманнар, без Аллаһка иман китердек. Аллаһка иман китерү белән бергә без тәкъдиргә иман китердек. Язмыш, вера в предопределение дибез. Адәм баласының ашыйсы, һәр ипи валчыгы, йотасы һәр суы, һәр йотым суы, һәм һәрбер сулыш һавасы аның тәкъдирендә язылган. Алар саналган бөтенесе. Алар кимеми дә, артмый да. Һәм сиңа язылган башканың авызына да кирми, кесәсенә дә кирми. Чөнки ул синеке. Әгәр дә син үзеңнеке дип уйлаган кемнеңдер кесәсенә кирип китсә, булмады. Димәк, ул сиңа язылмаган. Ул синең ризыгың түгел. Хәтта кемдер синнән аны харам юл белән алса да, ул залим, ул җавап бирәчәк. Син мәзлум, ләкин сиңа язылса ул кирер иде. Теге залим килмәсе алмас иде. Шуңа күрә җәмәгать үлем фәрештәсе дә ашыйсың бер йотым суың кабасы бер ризыгың булганда, бер мәртәбә сулыйсың булганда үлем фәрештәсе килми әле. Менә шулар биткәч үлем фәрештәсе килә һәм синең җаныңны тартып ала. Абу Нуайм риваятында килә. Хадис галимнәре бу хадисны сахих диделәр. Абу Умама радиллаһу анху тапшыра Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән. Карагыз, шушы бер хадискә иман китерсәк, тормышыбызда күпме мәшәкатьләр бетәчәк. Күпме кайгылар бетәчәк. Бер хадис җәмәгать. Ләкин шул хадисны да тормышка ашыра алмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Җабраил фәрештә миңа хәбәр итте" дигән. Бер генә кеше дә әҗәле җитмичә, язылган ризыгы бетмичә үлмәс диде. Үлми ул. Әгәр үлгән икән, монда җәмәгать врачны да гаепләп булмый. Монда скорый помощьны да гаепләп булмый беренче чиратта. Сәбәпләре булгандыр, ләкин җәмәгать ул барыбер үлер иде. Иң яхшы врач килсә дә, ризыгы бетсә ул барыбер үлер иде. Шуңа күрә әҗәле җитмичә, ашыйсы ризыгы бетмичә беркем дә үлмәс диде. Аллаһыдан куркыгыз диде. Һәм ризык эзләүне яхшыртыгыз, ягъни күркәм рәвештә эзләгез диде. Кайчак ризыкның тоткарланып торуы, задержка, ризыкның тоткарланып торуы, ул ризыкны Аллаһыга каршы чыгып эзләүгә этәрмәсен ди. Карагыз, Аллаһ хикмәт иясе. Синең ризыгың язылган, ул сиңа бары киләчәк, ләкин Аллаһ бераз гынаны тоткарлап тора синең өчен. Бүген юк, сиңа бүген кирәк иде, иртәгә дә юк, һәммә кирәк. Күзең харамга төшә башлады, шайтан әйтә, ал тегене ал, моны ал ди. Шуңа күрә нәрсә? Ризыгыгызның бераз тоткарланып торуы харамга этәрмәсен ди. Аллаһыда булган ризык аңа итагать аша гына алынырга тиешле диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ биргән ризык халал юл белән дә керә. Харамны белән ашыктырмасаң да. Сәләфләрнең берсе мәчеткә килә. Һәм диясенме, атынмы бәйләп бер бәләки генә малай йөгереп йөри. Сәләфләр дигәч сахабалар, табигыйннар заманында. Теге малайны чакыра, кил әле ди. Менә минем атым саклап тор ди. Ишеттеңме ди?
Булды, ишеттем, абый. Теге малай кала. Намазын оқып шықса, дия жүрей, дияның йөгәне үздешкісі юк. Теге малай шудырған. Нишләргә? Аны бит йөртергә кирәк, булмый. Бу китә базарга йөгән эзләп, үздешк эзләп. Базарга килсә, тегенең йөгәне саталар. Уже тегене сдавать иткән барып, бур малай. Шуннан соң бу моны сатып ала да, шуннан соң әйтә, моны сиңа теге малай күпмегә калдырды ди. Тегесе әйтми, әйтти, күпмегә калдырды ди. Менә шуның хәтлеккә калдырды ди. Менә ди, мин аңа әзерләгән идем ул акчаны ди. Минем атымны саклап торган өчен мин аңа шул акчаны әзерләгән идем ди. Ягъни әз генә көтмәде. 5 минутка күбрәк, 10 минутка урлады. Әйе, язылган кирде харам аша. Ләкин бит 5 минут көткән булса, хәлал белән дә керә иде. Субханаллах, җәмәгать, ризык яки савап һәм сөенеш, яки гынах һәм киенеш китерә. Хәлалдан килгән бер локма ризык, локма дигән сүз, элек бармак белән ашаганнар. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям артык күп ашамасын, башкаларга калсын өчен 3 бармак белән дигән. Менә шушы 3 бармакка сыйган ризык бер локма дип атала. Моны исегездә калдырыгыз, бер локма ризык була ул. Ул хадисләрдә дә килә. Менә шушы хәлалдан килгән бер локма ризык ул сиңа хәерле тормыш килүгә зур сәбәп була. Бер локма харам ризык сиңа күпме бәла каза китерә. Качак сиңа язылган ризыгың бераз килми торса, сабыр итәргә кирәк. Дуга кыл, тәүбә ит, шөкер кыл, әмма харамга керергә ашыкма. Раббым Аллаһ безгә хәлал булган, хәерле булган ризыкларны алып, харамга керүләрдән Раббым безгә саклас, безне сакласа иде. Дөнья куып, дөньяны күбрәк алыйм дип, шайтан иблискә алданып, үзебезне күпме гынахка, күпме бәрәкәтсез, хәсрәтле тормышка үз кулыбыз белән кертүдән Раббым безне сакласа иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.